Уфа радует, встречает. Прохладненько вроде у вас, да? Цветы потом другие немножко. Ой, спасибо. Что, ты жива? Ты жива? И такая улыбка. Молодцы. Әлбәттә, без бик шатбыз ошо Рәсәй кемәлендәге абруйлы премияга лайык булуыбызга. Бул Алтын битлек премиясына без икенче тапкыр бу ел лайык булдык. Һәм мин үзебезнең Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры коллективына Зөләйха күзләренә спектаклен куюсы группага, әлбәттә режиссерга Айрат Ахтамовичка, Альберт Валерьевичка бөтәһенә зур рәхмәтемне җиткерәм. Быелгы ел бит инде Рәсәй Федерациясында театр елы дип игълан ителде һәм республикабыз 100 еллык юбилейын билдәләй, театрыбыз 100 еллык юбилейын билдәләй һәм ошо елда безнең ошо награданы алуыбыз минеңчә икеләтә кыйммәтлелер дип уйлайм мин. Мин Башкорт академия драма театры коллективы исеменнән республика итәкчелегенә зур рәхмәтемне җиткерәм. Ошо гастрольгә безгә барырга мөмкинлек биргәннәренә һәм әлбәттә ошо гастроль сектарында фестивальдә катнашу, спектакльдә күрсәтү өчен мөмкинлек алганыгызга зур рәхмәт. Коллективыбызга инде иҗади уңышлар, яңадан яңа үрдәр яуларга насип булсын. Baştıranın güləgi buna. Ana. Kutlayın. Altın bitlik menen. Поздравляю. Tanışlarda gördün mü? Kimlerde gördün? Kimlerde göndereydi? Sen krasatla Fransa'dan gittin mi? Neylerde yandırma. Hi, hello, Megan. Hello.